Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, кояшлы матур эш көне телибез. Бүген 1 июнь, җәйнең 1 көне. Бүген җәйнең 1 көне, бала чак иленең иң матур бәйрәме халыкара балаларны яклау көне. Балаларны яклау көне 1950 елдан башлап дөнья күләмендә билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәм турындагы карар 1949 елның ноябрендә Хатын-кызлар халыкара демократик федерациясе махсус сессиясында кабул ителә. Берләшкән Милләтләр оешмасы әлеге инициативаны хуплап, балаларның хокукын, тормышын, сәламәтлеген саклауны үз эшенең өстенлекле юнәлеше дип игълан итте. Бүген балаларны яклау көне уңайнан студиябыз кунаклары әни һәм бала. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, артист Гөлнара Габидуллина һәм аның кызы Әминә Муртазина. Исән, хөрмәтле кунаклар. Хош килдегез. Исәнмесез. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Беренчедән әлбәттә инде сезне җәй башлану белән котлыйбыз. Икенчедән Әминә, син инде бу чиракта әлбәттә инде балаларны яклау көне белән котлыйбыз. Рәхмәт. Һәм инде бәйрәм булгачтын бит инде бүләк бирүдә каралган, шуңа күрә менә безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясыннан сезгә шундый бүләк. Рәхмәт ясың. Шушында торып торсын. Безнең әйән. Әминә, гомумән алганда, менә бүгенге бәйрәмне син ничек каршылыйсың? Нәрсәләр көтәсең бүгенге бәйрәмнән? Мин бу бәйрәмне бик яратам, чөнки анда тундырма ашап була, бик күп бүләкләр була, һәм без балалар филармониясе белән 17:00-дә Чулпан мәдәният скверында концерт ясыйбыз һәм махсус кунак анда Лейна. Концертка чакырам сезне. Бик бүләк килербез, Алла бирсә. Рәхмәт, Әминә. Гөлнара ханым, менә сез әни буларак һәм инде без беләбез, сез педагог буларак бит инде балаларны җырга, моңа өйрәтәсез. Менә бүгенге көн күзлегеннән чыгып карасак, балаларны яклау көне сезнең өчен ул нәрсә? Гомумән балаларыбызны без нәрсәдән якларга һәм нәрсәдән сакларга тиешбез икән? Әлбәттә инде форсаттан файдаланып барлык безнең сөйгән нәниләребезне, җимешләребезне, балаларыбызны тәбриклим шундый матур көтеп алынган бәйрәмнәре белән. Исән-сау булсыннар, алар безнең мәгънә инде. Тормышыбызның аларның өчен тырышабыз, эшлибез. Һәм инде шуны әйтәсем килә, хәзер инде балалар өчен безнең шур белән чагыштырсаң, хәзерге балалар белән көндә бәйрәм. Без бит аларга бер киртә бирмибез. Хәзерге балаларның интернет заманасы дип әйтәбез бит инде. Күбрәк менә шул телефоннан читкә телефоннарны куеп, күбрәк менә әти-әниләр белән вакыт уздырып, авылга кайтып, әби-әбиләр белән аралашып, чөнки ул кирәк, барысы да кирәк. Менә мин инде яшь барган саен аны хәзер күбрәк аңлый башладым. Аннарысын балалар өчен хәзер bütün нәрсә бар, bütün нәрсә каралган. Безнең вакытта кебек түгел. Безнең вакытта кружоклар да булмады. Музыка мәктәбе һәм мәктәп. Менә шулай булды. Мин үземнекен әйтәм инде. Хәзерге дөньяда балаларга bütün нәрсә кызык, аларны bütün җиргә йөрисе килә. Вакыт кына җитсен әти-әниләрнең һәм инде үзегез беләсез инде. Менә шугымнар сыры шулай да. Шигымнар һәм балалар инде күбрәк телефонда утырмасалар, мин бик яки моның икенче ягы да бар. Ничек дип әйтим, менә мәсәлән бала бию түгәрәгенә йөриме, вокал түгәрәгенә, театрма, инде төрле балалар шахматында кем кая йөри. Алар бит аралашалар. Алар төрле трендлар өйрәнәләр. Анысы да кирәк. Мин килешәм улай бер белән. Баланың гел читкә теге телефонны куеп та булмый. Монда уртак ни табарга кирәк. Уртак бер фикергә килә, бәгеме баланың да сөйләшеп, аңлатып, чөнки менә гомумән теге мин Әминәгә килгәндә генә әйтмим, безнең вакытта бик ничек дип әйтим, тыгыз. Ул Әминә булай да инде теге дәрескә килгәндә мәктәп без күп сораулар килә, сез укыйсызмы? Сез бу баланың балачагы бармы? Ул вообще уйныймы? Уйный әлбәттә, мин инде социаль челтәрләрдә бик күп куям. Куйганда инде тынычланып балалар да аннарсын бер заманы тагын бер теге шау-шулы шундый теге я кино, я съемка килеп китсә тагын яза башлыйлар. Мин әйтәм, бар, без бит бүтән ниләрен табабыз аның менә.
Әминә чынлап та ул шул кадәр актив тормыш рәвеше алып бара, сокланып карап барабыз сиңа, Әминә. Рәхмәт. Күз тимәсен дип әйтергә кирәк. Чөнки безнең Әминә без Шаян ТВның йолдызы. Әйтергә кирәк, аннан соң ул Казан шәһәре балалар филармониясе солисты, бик күп төрле концертларда чыгыш ясый. Аннан соң инде безнең тамашачыларыбыз бик яхшы белә, Әминә безне ТНВ телеканалында чыккан Хасита мюзиклында ул син аны төп рольне башкардың, шул кадәр осталык белән башкардың, шул кадәр сәләтле, чая кыз. Әминә, менә без сиңа карадык та ул вакытта, карап утырабыз. Кем өйрәтә икән бу балакайны дип утырдык. Кем өйрәтә сине? Бөтенесенә мине өйрәтә әнием. Ой, юк инде алай түгез зурлап куйды буны, рәхмәт кызым. Гомумән Әминәгә килгәндә шуны әйтеп үтәсем килә. Әйе, әлбәттә, аның тормышында менә филармониядә дә Гөлназ Җәмилне безнең укытучы бар, Гафурова, музыка мәктәбендә дә безнең Гүзәл Мансуровна, аннарысы минем тормышымда бит инде концертларда катнаша, төрле Шаян ТВда үз администраторлар, кызлар барсы да булыша, оештыручылар дип әйтим. Һәрбер нәрсәдән үз ниен ала ул, әз генә теге ничек дип тәҗрибә туплый бала. Ну шуны дип әйтәсем килә, барыбер Әминәнең Аллаһ Тәгаләдән сәләт килгән дип уйлыйм. Шуңа күрә аны мин күбрәк минем белән яши бит инде. Минем кызым бит инде, без күбрәк шул идән чыга бит инде. Ул күбрәк идә хыялланырга ярата. Медицинадан конспектлар ясый ул, аның бер шундый бер ни бар, һөнәре бик теге арынса, ул кирип китә медицинага. Ул аны конспектировать итә, сосудларны, нервный система, рәсемнәр төшереп. Әйтергә кирәк, Әминә әле быел 4нче сыйныфны бетерде. Әле медицинага да ярак. Аның китабын күрсәгез, мен нигә дә куйганым бар, социаль челтәрләргә кайбер врачларның нигенә мин колак салдым. Рәхмәт киңәшләр өчен. Шуңа күрә кем белгән бит менә, бала бит ул бит балалар ул бөтен җиргә йөрергә тиеш. Юк, монда йөрмисең дип әйтеп булмый. Менә сер булмасын, без инде опушкада йөреп карадык. Ну бит өлгерүдән дә түгел, өлгерүдән дә бар инде. Әйе, дөрес, алдалап утырмыйм. Бар нәрсәгә дә ул үзен сынап карады. Әнием өлгереп тә булмый. Аннарысын әзрәк кенә ди, минеке түгел. Ул аны аңлады. Менә бала ул аны тотып, татып карарга тиеш, киртә куярга тиеш түгел балаларга. Бәлкем ул менә шунда йөреп китеп, в общем-да врач булыр. Кем белгән? Шулай шул. Аны белеп булмый. Хыялларың нинди соң, Әминә, үзеңнең? Әнин кебек буласың киләме әле? Җырчы, артист. Һәм стоматолог дип әйтәдер ул бәләкәй вакытта. Ничек булдырып була? Ниләре дә бар, ничек дип аталар ул теге челюстлар вставны. Эш табибы буласың, аннан соң әле тагын буш вакытыңда җырлап та йөрерсең. Син татлы җимешем, син бер җанның минем йөрәгемә. Балам, алтыным көмешем, син сабыем йөрәк тибешем. Сез инде әйттегез, Гөлнара ханым, замана балалары алар шул кадәр хәзер үзенчәлекле дип әйтергә кирәк. Алар белән шул кадәр, чынлап та дөрес әйттегез сез. Һәр көн бәйрәм. Алар белән не соскучишься, урысча әйтмешли. Бөтен җиргә йөртергә көч, әтиәниләрнең көч кирәк, һәм инде мөмкинчелекләр кирәк. Үзегез белән шундый ыгы-зыгыда яшибез. Но авылны, әниләрне, әбиләрне онытырга тиеш түгел инде. Ага. Һәм инде тагын бер сорау, безнең инде җәй башлана бит инде бүгеннән. Җәйгә нинди планнар, Әминә? Уйлап куйдыңмы әле? Кайлар? Юк әле. Ял итәргә дигән. Ял итәргә, концертлар белән чыгарга, әнием белән. Әйе, анда. Әнинең төп булышчысы инде син. Әйе. Һәм йокларга. Күп итеп йокларга. Әйе. Ярый, көч тупла. Әле синең бит быел 5нче сыйныфка барасың бар. Шуңа күрә инде аңа бик әзерлекле булып барырга кирәк. Шулай бит, Әминә? Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән шулай күтәренке кәйфтә башлаганыгыз өчен. Чынлап да бик рәхәт сөйләшү булды безнең сезнең белән. Бик зур рәхмәт, уңышлар телибез сезгә. Үзегезгә рәхмәт, һәм инде сезнең дә барыгызның да коллегаларга бәйрәм белән аларның балалары исән-сау булсын, матур иттереп шундый очрашулар булсын, һәм дә исән-сау булып, шулай итеп матур иттереп
күрешергә ясын. Рәхмәт сезгә чакыруыгызга. Рәхмәт. Кунакларыбыз белән сөйләшү барышында без әйткән идек, Әминә Мортазина Казан шәһәре балалар филармониясына йөри. Алдагы минутларда без әлеге филармония турында бик матур бер сюжет карап китербез. Яхшылап карап калыгыз. Бу балалар бик тиздән үсеп җитеп, Татарстан мәдәнияте үсеше өчен зур эшләр башкарырлар. Хәер, бүген дә алар әлеге хезмәттә. Мәктәптән соң Чулпан мәдәният үзәгенә ашыгалар. Бергәләшеп Гөлназ апалары өйрәткән уникаль вокал күнегүләре ясыйлар. Хәтта карап торганда да мин моны җиңел димәс идем. Сулыш, тавыш ярулары, сөйләм аппараты барысы да хәрәкәттә. Җыр матур башкарылсын өчен бу иң мөһим таләпләр. Казан шәһәре балалар филармониясе солистлары моны яхшы белә. Республикабызның иң дәрәҗәле чараларында һәр вакыт алар сәхнә түрендә. Моннан 2 ел элек Казан шәһәре филармониясының сәнгать җитәкчесе Чулпан Закирова да сәләтле, җыр моңа гашык балаларны бер урынга җыю фикере туа. Җитәкче күңеле бу эшне югары дәрәҗәдә алып барлык кешене әллә кайдан сизеп, күреп ала. Балаларны ихлас күңеленнән яратучы, үзеннән нур бөркеп торучы, гаҗәеп талантлы артист Казан шәһәре филармониясе солисты Гөлназ Гафуровага балалар филармониясының вокаль-инструменталь ансамблен җитәкләргә тәкъдим итәләр. Көннәрдән бер көнне ул миңа шылтыратты. Гөлназ, менә шундый идея бар ансамбль җыярга. Син җитәкче булып бара аласыңмы? Барасың киләме? Вакытың булырмы? Алынсаң эшлисеңме? Мин уйладым да ризалыгымны белгерттем. Һәм инде менә безнең матур бинабыз Чулпан мәдәният үзәге ачылды 2 ел элек. Шул ачылышына инде без чыгышлар ясадык. Беренче чыгышларыбыз безнең республика җитәкчелеге алдында булды. Балаларны без шулай итеп тиз арада җыйдык һәм инде сәхнәдә әзерлекне белгерттек. Биредә шөгыльләнүче барлык балалар кастинг аша килгәннәр. Беренче елда 6 бала сайлап алынса, киләсе елда бусан 2-3 тапкырга арта. Бу исә балаларның әзерлек дәрәҗәсе тагын да югарырак булуына дәлил. Кисәккә күчәбез. 1, 2. Казан шәһәре балалар филармониясе вокал, хореография һәм музыка уен кораллары студиясын берләштерә. Менә шундый җырлы биюле матур вокаль-инструменталь ансамбльнең үз оркестры булу, ул шундый зур бәхеттер инде.
Чөнки менә шу балалар бик яратып, теләп йөриләр, шушы ансамбльгә шөгыльләнәләр. Матур җырлар уйныйлар, матур бию көйләр уйныйлар. Шулай ук ялгыз гына инструменталь номерлар белән дә чыгыш ясыйбыз. Бу балалар чыннан да бик бәхетлеләр. Кечкенәдән үк Казан һәм республика күләмендә үткәрелүче дәрәҗәле чаралар, шәһәребезнең төп сәхнәсендә уза торган концертларда катнашалар бит алар. Без Рәсәйдә төрле конкурсларда катнаштык. Минем иң яраткан конкурслар ул «Балачак», «Созвездие», «Зеленые каникулы» һәм «Большая перемена». Безгә монда бик ошый йөрергә, чөнки без җырларны өйрәнәбез, уйныйбыз, биебез, дуслар белән аралашабыз, тәҗрибә туплыйбыз. Сәхнәдә ничек тотарга үзеңне һәм микрофонны ничек тотарга. Безнең репетицияләр бик кызу итә. Безнең җитәкчебез Гөлназ Гафурова. Аның белән без яңа җырлар өйрәнәбез. Укытучы хореография Талияна Фаридовна. Аның белән без яңа биюләр өйрәнәбез. Без халык җырларын җырлыйбыз, эстрада, оркестр белән дә кушылып җырлыйбыз. Безнең балаларыбыз чыннан да бүгенге көндә бик талантлылар. Һәрберсе. Аларга дөрес юнәлеш биреп, аларның күңелләрен юнәлттереп, менә шул талантларын тагында үстерергә без инде укытучылар максат куябыз һәм инде шул нәтиҗәне күреп без илһамланабыз. Безнең филармония киләчәген шулай күрәм. Әләкем булган артистлар безнең янга килеп, алар инде рәхмәтләрен белдереп, Гөлназ Җәмилевна, менә без монда укыдык, белем алдык һәм инде шул тәҗрибәбезне без инде бүгенге көндә тамашачылар белән бүлешәбез. Һәм инде кайбер балалар чыннан да бөтенсе артист була алмый. Әмма ул тормышта аларга чыннан да зур тәҗрибә булачак. Һәм инде менә Казан шәһәр филармониясында шундый балалар филармониясы балалар өчен бүләк дип уйлыйм. Алар монда биергә дә остаралар, җырларга да остаралар һәм инде менә балалар оркестры белән кушылып, менә шундый зур матур проектлар өстендә эшлибез. Бу яшылар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең һәр барчагызга тагын бер кат хәерле матур көн теләп саубуллашабыз. Иртәгә Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телеканалы әзерләгән милли тапшыруларны карарга онытмагыз.